Татарстан хаҗиларының беренче төркеме Казанга кайтты. 5 июльдә Татарстан хаҗиларының беренче төркеме туган җирләренә аяк басты. Күркәм гадәт буенча, аларны Габдулла Тукай исемендәге Казан халыкара аэропортында якыннары, дуслары, гаилә әһелләре белән бер рәттән Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин да каршы алды. 2023 елда Татарстаннан Дум РТ Хаҗ рәсми хаҗ операторы аша изге җирләргә 1800 кеше киткән иде. Исегезгә төшерәбез, беренче төркем 8 июньдә кузгалса, соңгысы 22 июньдә юлга чыкты. Беренче хаҗилар төркеме Казанга бүген 5 июльдә кайтты. Соңгы төркем 17 июльдә кайтачак. Беренче булып туган җирләргә әйләнеп кайтучы хаҗилар Ютазы районы имам мөхтәсибе Марат хәзрәт Марданшин һәм Нәзарәтнең хәләл стандарт комитеты рәисе Габбас хәзрәт Кадиров җитәкчелегендә изге җирләргә сәфәр кылды. Алар Казаннан 22 июньдә кузгалып, изге җиргә Казан, Дубай, Мәдинә маршруты буенча барганнар иде. Кайтканда алар Җиддә, Дубай, Казан маршруты буенча кичә юлга кузгалды. Шулай итеп, Татарстанга беренче булып 50 ватандашларыбыз хаҗ гыйбадәтен үтәп кайтты. Быелга хаҗилар җәмәгать белән илебезгә иминлек һәм тынычлык сорап, шулай ук махсус хәрби операция зонасында хәрби бурычларын үтәүче солдатлар өчен дуга кылды. Шунысын билгеләп үтәргә кирәк. 2023 елда изге Мәккә җирләренә бөтен дөньядан 1 800 000 кеше хаҗ кылырга килде.